Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, qadrli do'stlar. 21 g'asrning afatlarining ham eng taralgan she'rlarining birisi ul depressiya deb ataladi. Ya'ni kishi g'aylasida, rizqning da, yurtning da ham bütün bo'lgan ne'matlarning shodlik siyinishi yo'g'ala boshlaydi, kishining ko'ngli tishib ketadi. Ham ул ишракка ләккән вакытта. Бигрәк тә аның сәбәпләре төрле булырга мөмкин. Авырту, сырхау, яки инде төрле сынауларга ләгү булырга мөмкин. Әмма дә ләкин төп сәбәп тышкы яктан түгел, кешенең күңелендә. Әгәр дә кешенең күңелендә яктылык, нур булса, ул вакытта ул шушы авыртудан, сырхаудан юлын таба белә. Шуннан да Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламга ингән Коръәндә һәм Пәйгамбәрбезнең хәдисләрендә шушы ширнең әсәрләре, галәмәтләре күренә башлады икән, чыгу юлларын Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам безгә өйрәтеп калдырды. Иң беренче Аллаһ Тәгалә Коръәндә Бакара сүрәсендә безгә хәбәр итә: Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Я айюхаллазина аману истагину бис-сабри вас-сала. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй иман китерүчеләр, әгәр дә төрле сынаулар, төрле киртәләр, сырхаулар сәбәбендә яки сезне аяктан җыга торган берәр дөнья мәшәкатьләре белән үзегезнең асыл халәтегезне югалтыгыз икән, ул вакытта истагину, таяныгыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Таяныгыз, таяныч табыгыз." Мәсәлән, аяк авырта башлады икән, аягыз авыртканда, өченче аяк аласыз, ягъни таякка таяна башлыйсыз. Менә шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Таяныч табыгыз." Беренчедән, сынау килгәндә сабырлык булсын, таянычыгыз. Икенчедән, ул да инде намаз, ас-сала. Ас-сала дигән сүз силатун дигән сүздән туры килә. Силатун, ягъни элемтәгез Аллаһ Тәгалә белән нык булсын. Берәр нәрсә булса да, гыйбадәтегез белән, намазыгыз белән, дуагыз белән Аллаһ Тәгаләгә ялварыгыз, Аллаһ Тәгалә күңелегезгә дә тынычлык бирер һәм тышкы яктан төрле мәсьәләләрне, төрле киртәләрне шишеп тормышларыгызда юлларын ачыр дип килә. Бер таныш күптән түгел командировкада булган иде. Сәфәрдә булып кайтып, ерак Сибир җирлегендә булып, шунда бер йорт белән икенче йорт арасында нык җеп тартылган, йортлар арасы 15 адым булса да, әгәр дә тора торган җирдән чыксалар, алар шул ук вакытта шушы җипкә бәйләнәләр һәм шушы җипкә тотынып ашау җирләренә баралар. Бу аптырап китте, нишләп шулай? Анарга әйттеләр: "Монда бик каты җилләр бар. Кинәт кенә җил чыгарга мөмкин, кинәт кенә берәр буран чыгарга мөмкин. Һәм бездән соң тагын бер 2-3 чакрымнан соң океан башлана. Әгәр дә кеше шушы элемтәне җипкә булмаса, бәйләнмәсә, үзен беркетмәсә, ул вакытта кинәт кенә шушы җил белән кешене алып да китә. Тавып да булмаганнарсын." Менә шулай ук шушы мисалны танышым әйтеп биргәч, һәрбер мөселман кешенең шушы бәйләнгән җибе ул Аллаһ Тәгалә белән бәйли торган, нык тота торган, кешене Аллаһ Тәгаләгә беркетә торган җиб ул намаз булырга тиеш. Шушы намазны укыган вакытта без Аллаһ Тәгалә тарафыннан бик күп нигъмәтләргә ия булабыз. Һәм Аллаһ Тәгалә тагын бер сирне ача. Эй мөэминнәр, Аллаһ Тәгалә сезгә бик күп нигъмәтләр бирде. Хәтта шушы нигъмәтләрне саный башласагыз, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ин тагут ниъмәталлаһи фала тахсуха." Әгәр дә Аллаһ Тәгалә нигъмәтләрен, бүләкләрен саный башласагыз, һич шиксез санап бетерә алмассыз дип килә. Һәм бүгенге көндә психологлар күбесе шуны куллана,
Әгәр дә кешенең күңеле төшеп китә икән, психолог әйтә, алыгыз кәгазь битен һәм яза башлагыз. Нинди шатлыклы хәлләр бар тормышыгызда. Гаиләгез, исәнлек, саулык, ашарга ризыгыгыз, яшәргә урыныгыз һәм башка нигъмәтләр, күрү нигъмәте, ишетү нигъмәте, йөрү нигъмәте. Һәм кеше саный башлагач, яза башлагач, үзенә искә төшергәч, кара әле күпме нигъмәтләр бар икән дип, шатланып, сөенеп куйды. Менә шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, шушы Аллаһы Тәгалә тарафыннан җибәрелгән киңәшләргә колак салып, ике дөнья бәхетенә ирешергә насип әйләсен һәрберебезгә дә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.